Dahi ул 1% ilhamdan һәм 99% тирдән тора дип әйткән Америка уйлап табучысы һәм эш куары Томас Али Эдисон. Исәнмесез, сезнең белән билем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без талантлы балалар турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Химия фәннәре буенча Dahi ни өчен химия буенча халыкара олимпиадада җиңүче егет югары белем алу өчен Казанны сайлады? Дроннар хуҗасы пилотсыз авиация системаларының милли турнирында кем җиңүче булды? Әбисе эскизлары буенча киемнәр оныгы әбисенең нинди проектын тормышка ашырды? Татарстаннан 251 укучы бөтен Россия олимпиадасында җиңүче һәм призер булды. Республика команда дәрәҗәсендә Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсеннән соң 3нче урынны саклап кала. Шул ук вакытта берничә ел рәттән Татарстан бөтен Россия олимпиадасының йомгаклау этабында чыгыш ясау сыйфаты буенча регионнар рейтингы буенча 2нче урында тора. Һәм төп казаныш 55нче халыкара химия олимпиадасында алтын медаль. Аны Казанның 131нче лицейны тәмамлаган Никита Перов яулады. Ул шулай ук Менделеев халыкара олимпиадасында җиңүче. Химия буенча дөньяда 3нче иң яхшы нәтиҗәгә ия булган малай укуын Татарстанда дәвам итәчәк. Егет Казан федераль университеты студенты булды. Никита Перов 2нче ел рәттән халыкара химия олимпиадасында җиңү яулый һәм бу юлы Россия җыелма командасы ярышлар үткән Цюрихтан ул 3 алтын һәм 1 көмеш медаль белән кайтты. Нәкъ җиңүләреннән соң Эльвина Минабетдинова яшь Дахины тәрбияләгән һәм укыткан кешеләр белән аралашты. Иң мөһим остаз укытучыдан шатлыклы кычкырулар һәм ныклы кочаклашулар. Химия буенча халыкара олимпиада җиңүчесен шулай итеп каршы алдылар. Ул җиңүчеләр эшлегенә керде. Бу инде Никита Перов өчен халыкара дәрәҗәсендәге 4нче алтын медале. Ләкин бу хезмәтләр исемлеге ахыры түгел. Никита бөтен Россия олимпиадасының 3 тапкыр җиңүчесе. Никитаның укытучысы билгеләп үткәнчә, барысы да аның тырышлыгы аркасында. Талант дигән сүздән гел искә төшә шундый сүзләр. 1% әти-әнидән килгән, геналар буенча 99% ул бик нык тырышып эшләгән бала. Характер буенча бик тыйнак бала, бик сабыр бала, бик акыллы бала. Тәрбияле бала. Бу бөтен аның характерлары гаиләдән килә. Сабырлык һәм хезмәт һәр нәрсәдән өстен булачак дип әйтелә. Әлфия Сафонова Никитаның гадәттән тыш сәләтләрен беренчеләрдән күрде. Ул сыйныфташларыннан аерылып торды. Шул вакытта ул Никитага олимпиада мәсьәләләрен хәл итәргә тәкъдим итте. 8нче сыйныфта ук Никита химияны мәктәп дәреслекләре буенча түгел, химия юнәлешендәге беренче курс студентлары өчен әдәбият буенча өйрәнде. Никитага һәр чак уку сораулары белән мөрәҗәгать итәләр, ул үз чиратта һәр вакыт ярдәм итә. Килеп сорасалар, ничек менә бу примерны шишәргә дип, мәсьәләне шишәргә, Никита һәр вакытны бик яхшы итеп аңлатып бирә. Никитаны бик хуплыйлар класста, яраталар. Ул игелекле, ярдәмчел, ул теләсә нинди бәләдә ярдәм итәргә әзер. Ул хезмәт сөючән, ул талантлы, талантлы кешеләр һәр нәрсәдә талантлы. Химиядә генә түгел, физикада да, математикада да, хәтта татар телендә дә ул олимпиадаларда катнашты һәм биекләргә иреште. Никитаның олимпиадада катнашуы турында бөтен мәктәп белде, көттеләр, кайгырдылар һәм горурландылар. Аның турында без инде бөтенебез билдек. Укытучылар гына түгел, укучылар да билдек. Безнең группалар бар. Телеграмда, шунда мин җибәрдем ссылка, кашан церемония булачак, кашан тәбриклиләр җиңеп чыккан кешеләрне. Шунда инде бик карадык, 2,5 сәгать барды ул церемония. Аннан соң шул Никита Перов дип әйткәч, без шундый куандык, мин бик кычкырып ура дидем. Аннан соң все-таки күз яшьләр килде.
дулкынландым. Никитаның җиңү мизгелен бөтен дөнья күрде, ләкин күпчелек дулкынлану белән моны иң якын кешеләр күзәттеләр. Никитаның әнисе улының җиңүен беренче тапкыр күзәтми, әмма һәр очракта да борчылу хисе җибәрми. Гордость, радость. Потом начали звонить. Горурлык, шатлык, аннары шалтырата башладылар. Мин, әби, һәркемгә аңлатырга, сөйләргә тотындык. Бер 7-10 минуттан соң мин диванга утырдым, сулыш алдым. Миңа карап, нәрсә булды дип сорадылар. Ә мин шуны аңларга теләдем. Чыннан да, бу аның эше, ул моңа бара иде. Ул бу җиңүгә ымтыла иде һәм ул аны яулап алды. Никитаның әнисе сүзләренчә, ул һәр вакыт мустакил булды, мәктәпне үзе сайлаган һәм инде күптәннән үз максатларын билгеләде. Олимпиада аларның берсе иде. Я давно не Мин аның өй эшләрен күптән тикшермим. Никита, син дәресләр ясадыңмы? Әни барысы да контрольдә. Миңа әле мондый планлаштыруга, максатларга һәм планнарга ирешергә өйрәнергә кирәк. Химия Никитаның бердән бер мавыгуы түгел, ул барлык фәннәрдә дә уңышка ирешә, укырга ярата. Фәнни әдәбият кенә түгел, гомумән әдәбиятта, гитарада һәм волейбол уйный. волейбол с удовольствием играю. Волейболны бик яратып уйный, мәктәптән соң шимбә көннәрендә йөгерә. Әни, мин 8-9 сәгатькә кадәр булмаячакмын. Син кайда? Мин волейболда. Ул мавыга һәм карый. Аңлата миңа шундый уен, ыргыту, мондый. Вакыт-вакыт минем белән өйдә, әни, миңа тупны ташла әле зинһар өчен. Миңа күнегүләр ясарга кирәк. Никита Перов КФУга укырга керергә карар итте. Аны керү сынауларсыз кабул иттеләр. Никита уку йортын 9нчы сыйныфта ук сайлады, әмма алга таба чит илдә уку мөмкинлеген кире какмый. Киләчәктә Никита үзен галим һәм тикшерүче итеп күрә. Никита белән бергә Менделеев исемендәге халыкара олимпиадасында Рәсәйдән тагын 3 катнашучы катнашты. Алар 3 алтын һәм 1 көмеш медаль яулый алдылар. Татарстанда балаларның сәләтләрен һәм талантларын ачу өчен барлык шартлар да тудырылган. Һәр балага карата сакчыл мөнәсәбәтне адреслы дип атарга була. Республикада сәләтле балаларны үстерүгә әзерлек стратегик ресурс буларак карала һәм кайвакыт укытучылар булып ата-аналар тора. Сүз бөтен Россия дроннар ярышларында 9 тапкыр чемпион титулын яулаган Казанның 8нче сыйныф укучысы турында. 14 яшьлек Булат Нургалиев Милли технология инициативасы фонды оештырган архипелаг дип исемләнгән пилотсыз авиация системалары ярышларында җиңү яулады. Мәктәп укучылары һәм студентлардан торган Татарстан җыелма командасы турнирдан Новосибирскидан кайтты. Милли ярышлар нәтиҗәләре буенча катнашучылар 13 алтын, 9 көмеш, 7 бронза медаль һәм 14 алтын кубок яуладылар. Аларның 12 кубогы һәм медале Булатныкы. Дроннарда яшь татарстанлы Казан элемтә техникумында шөгыльләнә. Маугында аңа әтисе булыша, ул Булатның остазы. Һәм менә 3 ел эчендә 8нче сыйныф укучысы пилотсыз очу аппаратлары идарәсе мастерына кадәр үсә. Татарстан җыелма командасын ничек каршы алганнары һәм Булатның хыяллары турында Эльвира Җамалетдинова. Көчле алкышлар һәм рәхмәт сүзләре. Менә шулай Казан аэропортында пилотсыз авиация ярышларында җиңүчеләрне каршы алалар. Ярышлар Новосибирск шәһәрендә 105 дисциплина һәм тематик юнәлеш буенча узды. Алар арасында спорт, технология, мәктәп һәм хәрби тактик юнәлешләр булды. Бу безнең өчен бик зур бәйрәм, чөнки хәзерге көндә менә 14 конкурсатның республикага кайту, җиңү алып кайтулары безнең 13 алтын, 9 көмеш, 7 бронза медаль кайта хәзер. Бу безнең сөенеч. Беренче чиратта, беренче тапкыр Новосибирскта үткән шушы милли әйтегендә җыелыш ярышларда республика үзенең йөзен күрсәтте. Татарстан җыелма командасына 14 укучы һәм студент керде. Булат Нургалиев ярышларда иң яшь катнашучы. Аңа 14 яшь кенә, ләкин бу яшьтә булуына карамастан ул өлкәнрәк һәм тәҗрибәлерәк көндәшләрен җиңә алды. Мәктәп укучысы үзе белән 12 бүләк алып кайтты. Булат сүзләренчә, ярышлар җиңел булмаган һәм җиңү өчен күп көч куярга кирәк. Я всегда верю в себя. Мин һәр вакыт үз-үземә ышанам һәм бу искәрмә түгел иде. Шулай 12 бүләк алдым һәм әгәр дә миңа һәр вакыт дәртләндереп торган командабыз булмаса, бу бер нәрсә дә булмас иде. Всегда. То ничего бы этого не было.
Булат булачак һөнәрен башлангыч мәктәптә үк билгели. Ул пилотсыз очу аппаратының профессиональ операторы булырга тели. Шулай ук укучы гадәти граждан самолетларын йөртергә өйрәнергә хыяллана. Шуңа күрә 9нчы сыйныфтан соң Булат очу училищесына керергә планлаштыра. Я себя... Мин үземне киләчәктә БПА операторы итеп күрәм. Булатның әтисе Марсель Нургалиев пилотсыз авиация буенча Татарстанның бөтен җыелма командасы тренеры. Ул улына дроннарга мәхәббәт тәрбияле алган. Балачакта ук Марсель аны үзенең яраткан хоббисы белән таныштыра. Алар бергәләп симуляторда очканнар, квадрокоптерлар җыйганнар. Шуңа күрә улының пилотсыз аппаратлар белән идарә итүдә уңышларына шикләнми. Когда у меня родился сын, 2009 елда улым тугач, мин аны үз шөгылем белән таныштырырга булдым. Хәзер бу инде рәсми спорт төре булып киткән. Мин аны ничек китердем? 11 яшендә без симуляторда ача башладык. Аннары мин аңа беренче квадрокоптер модулен җыярга ярдәм иттем. Аннары җыюны да өйрәттем. Хәзер ул барысында үзе эшли. Яшь чемпионның уңышларына аның мәктәбендә дә шатланалар. 6-нчы гимназия директоры Ольга Баклашова сүзләренчә, Булат үрнәк укучы. Аның мавыгы күп вакыт ала, ләкин моңа да карамастан ул укуга җитди карый. Это мальчик, который приложил максимум Бу усилий. малай җиңү өчен күп көч куйган. Без ул укыган сыйныф, аның әти-әнисе аның белән горурланыр өчен. Аның киләчәге бик зур дип уйлыйм. Его родителей. И я думаю, что впереди у него очень большое будущее. Булат һәм Марсель Нургалиевларның ярышларда кайтуын Резида Умирова күбрәк көтә. Аның сүзләренчә, мәктәп укучысы бик кызыксынучан. Ул күп күнегүләр ясый һәм төрле турнирларга йөри. Шуңа күрә Булат ярышларга җиңү нияте белән бара иде. Мы всегда уж Без һәр вакыт ул җиңәр дип өметләнәбез, ләкин мин анарга һәр вакыт әйтәм, җиңү ул мөһим түгел, иң мөһиме ул катнашу, ләкин җиңәргә тырышыгыз, безнең команданы калдырма. Үз куллары белән ясалган пилотсыз авиация буенча архипелаг ярышлары Новосибирск шәһәрендә узды. Анда 14 яшьтән алып 65 яшькә кадәрге 1000-нән артык кеше катнашты. Татарстан вәкилләре 22 дисциплина буенча 13 алтын, 9 көмеш, 7 бронза медаль яулады. Хоныкчыгы 20-нчы гасырның 40-нчы елларында әбисе ясаган эскизлар буенча күлмәкләр тегә. Бу хәл турында тулырак минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Исәнмесез? Эссе кавын һәм карбызлы август уртасы. Димәк, мәктәпкә барырга да күп калмый. Җәйнең соңгы аенда рәхәтләнеп ял итеп калыгыз диясе килә. Ә без сезне интернетта булган яңалыклар белән таныштыруны дәвам итәбез. Оныгы әбисен шаккаттыра. Америка Кушма Штатларында бер кыз 1940 еллардагы эскизлар буенча күлмәкләр тегә. Баксаң, ул аның әбисенең эшләре буенча икән. Әбисе исә яшь вакытында дизайн мәктәбен ташларга мәҗбүр була. Ә менә эшләре сакланып калган. Оныгы исә бу эшне дәвам итәргә була. Әбисенең эскизларыннан күлмәкләр тегеп, аны да таң калдыра. Бу эшне социаль челтәрләрдә яктыртып бара икән. Аңа инде миллионнан артык кеше лайык куйган. Яшь чикләүләрен алырга сүз бриллиантовая рука һәм Москва слезам не верит фильмнарының 18+ маркировкасын алу турында бара. Президент ярдәмчесе һәм ватан тарихы буенча яңа дәреслекләр авторы Владимир Вединский Мәдәният министрлыгына шундый тәкъдим белән чыга. Аның сүзләренчә, яшь чикләүләре Россия тарихын өйрәнү кысаларында мәктәптә кино карауларына комачаулы икән. Черт побери, вы так вкусно рассказываете, у меня даже слюнки потекли. Санкт-Петербургта 56 яшьлек Иратны шпаргалка өчен бердәм дәүләт имтиханынан куып чыгарганнар. Ират исә математика буенча имтихан тапшырырга килгән, ләкин аны парт артында ук күреп алганнар. Имтиханнан чыгарудан тыш аңа 3000 сум штраф та салганнар әле. Менә сиңа мә. Килограммы книжек, сумки я ношу. Мы покупаем ручки в маге, вот как я живу. Спроси мою братву, из умной головы выбивается ли я. Записывая текст училки, просто в шоке от моей манеры. Никогда не терплю, в доске вызываю перо. Бу атнамда шундый интернет яңалыклары алып килде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз.
Йөрәк бөекләрнең төп тәргеше дип әйткән бөек даһи немец композиторы Людвиг ван Бетховен. Йөрәгегезне тыңлагыз, ул сыраганны эзләгез. Исән сау булыгыз.